Саламатсыз, хөрмәтле тамашачылар. Вакытның узганын сизмидә калабыз. Язның иң матур көннәре дә җитте. Өметләребез аклансын, теләгән теләкләребез тормышка ашсын, барысы да әйбәт булсын. Һава торышы да, кәефләрегез дә, яңалыклар да бүгенге көн сезгә бары тик яхшы кәефләр һәм хәбәрләр генә алып килсен. Исәнмесез, хөрмәтлеләребез. Берсән дә нибары 3 көннән март айында төгәлләнә һәм язның кыл уртасына апрель айына аяк басачакбыз. Барысы да ләйсән әйткәнчә хәерле, нурлы һәм мөбарәк булсын. Biz bugün sizin bilen bik temli gine, bik matur gına buluşçılar diye eytimeli pişiririz. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле, ул минем дәү әнием. Әлеге шигырь юлларын кайсыбызны ятлап, дәү әнисен сөендермәде икән. Быел яраткан шагыйребез, балалар язучысы Әминә апа Бекшәнтаеваның тууына 110 ел. Кәбестәнең 100дән артык төрі барлыгы билгеле. Иң киң таралганы менә шушы гади телбән әйтсәк бакча кәбестәсе. Һәм без аның бүген файдасы турында сөйләшербез. Татар халкының милли традицияларга бай ашлар әзерләү осталыгы бик күптәннән килә. Күп гасырларга сузылган тарих дәвамында милли оригиналь ашлар барлыкка килгән. Алар үзләренә генә хас сыйфатларны әлегә кадәр саклаганнар. Уңган хуҗабикәләребез әлеге ризыкларны бүгенге көнгә кадәр саклап, аларны гаилә әгъзаларына пешереп торалар. Пешерә белмәүчеләрне безнең ашу ustaсы Резеда Хөсәйнова тиз арада өйрәтер. Бүген дә ул чәй эчәргә бик тәмле кабартмалар рецепты тәкъдим итә. Аларны ифтарга әзерләсәгез, бик тә күркәм булачак. Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Biz bugün sizin bilen bik temli gine, bik matur gına buluşçılar diye eytimeli pişiririz Allah birsa. Kamarı için bizge irimşik, otlanmay, un kirek bulur indi mine, şeker kıma aldım. Kamar için ezgine vanilin da kirek bulur. Hem kamar köpürküşe. İşimizni en birinci ittirip biz yumurkadan başlayız. Yumurkanın indi ağından sarısını ayırıp alabız. Bizge sarısına kirek bulur. Yumurkaga indi şeker kıma koşabız. Vanilin isteybiz. Tuz. Hem indi şeker kımı örüp bitkince mikser bilen bulgatabız. İyi temperaturasında yumuşatılgan ak mayını koşup jiberemiz hem tağın bulgatabız. Mene şunday bizning massa buldu. Hem indi biz ona onu isteybiz. Ezerek işlerge kaldırıyalı. Hem indi bir şey kaşığı kamır köpürtüşü salabız. Ne şulay? Onda ezerek kovalıp jiberiyalı. Bulgatam. Mene ul bik yumuşak şunday. Şulay kamırımızı ezerek basıp bitiremiz. Mene şunday irimşikli may bilen matur gına yumuşak gına şunday bizning kamarımız buldu. Biz ana hazır 15-20 minutka yal eterge kaplap koyabız. Indi bizning 20 minut vakitimiz ötdi. Hazır indi kamarımızı alabız. Mene nişi ol şunday matur gına yal etip aldı. Men indi anı ikiге bölem. Mene şulay Sıtağın yalı etersin eli. Hem indi men buna uqlov bilen şulay jeyem. Şulay çamalab indi. Bik kalın bulmasın. Kalın bulsa anarı bizning rozalarımız kilip çıkmaz. Mene şulay tügerekler yasıybız. Şunday şenişke alabız. Hem kamerlarımızga şulay matur gına is salabız. Mene şulay bir yağından hem indi mene şulay ikinci yağından. Hem mene şulay biz anı türeyiz. Mene şenişke bilen yasağanları şulay bizning kaldılar. Hem indi ortasından şulay kısabız. Hem bıçak bilen kesebіз. Mene
таралып китмесен өчен тагын әз генә кысып куябыз. Пергамент җәеп табаны әзерләп куйдым һәм шунда матур розаларыбызны төзәбез. Әлбәттә инде моны балалар туган көненә ясасагыз бик әйбәт була, чөнки иремчек бар, балалар бит инде иремчекне болай ашамыйлар. Монда камыр белән тәмле генә, файдалы гына, матур гына шундый бәйрәм табынын бизәп тора торган ризык була. Менә инде шундый безнең роза чәчәкләребез әзер булды. Хәзер Аллага тапшырып, мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Мич кайнар 180 градус. Студиябызга тәмле исләрне чыгарып безнең розаларыбыз әзер булды. Ай, субханалла, менә дусларым. Әнә, күрегез әле сез аны ничек матур итеп пешеп чыктылар. Biz инде анарга әзерәк шулай шикәр кымыда сибеп җибәрик әле. Менә хөрмәтле тамашачыларым, шәйләрегез тәмле булсын, тавыннарыбыз мул булып, исәнлектә яшәргә насыйп итсен. Яз көне күпләр авитаминоздан интегә. Табиблар организмга бигрәк тә А, С, Д, Е витаминнары җитмәде. Бу витаминнар билгеле бер продуктларның составында бар. Шуңа да аларны көндәлек рационнарга кертергә тырышыгыз. Мәсәлән, көндә яшелчәсен, җиләк-җимешен, итләр, ризыкларны, төрле майларны куллансагыз яхшы. Шикләүкләр, диңгез продуктлары да без санап үткән витаминнарга бик бай. Шуңа күрә яз җиткәч тә витаминнар турында сөйли башлавыбыз табигый икәнен аңлагансыздыр. Сез үзегезгә никадәр дәрәҗәдә игътибарлы, бу сорауга еш бирелергә туры килә. Сәламәтлек физик күнегүләрдән тыш дөрес туклануга да бәйле. Күп кеше үз вакытын әрәм итмим дип фастфудлар белән туклануны кулай күрә. Аннан ул тәмле дә, токлыклы да. Яшелчә, җиләк, җимеш, дару үсемлекләре витаминнар хәзинәсе дип юка әйтмиләр. Әлбәттә, хәзер сәламәтлекне ныгытуда биологик актив өстәмәләр, инде витаминнар эчәргә була диярсез. Бер яктан файдалы булса, икенче яктан зыянлы булуы турында да истә тотыгыз. Тик даруларны яшелчә, җиләк, җимешләр белән тукландырып торсагыз, файдасын күрми, сизми калмассыз. Я не могу сказать, что только таблетки. Конечно, вы должны разумно к этому. Бары тик таблеткалар гына кулланныгыз диергә ярамый. Тик кайдандыр сатып алынган брокколи гына ашап сез организмны витаминнар белән баетасыз дип тә әйтә алмыйм. Икесен дә чамасын белеп куллану кирәк. Әлбәттә, кеше организмына нинди витамин кирәклеген тикшереп карагач кына эчәргә тәкъдим ителә. Профилактик яктан D витамины, булар антиоксидантлар, витамин А һәм Е. Әлбәттә, кабатлап әйтәм, дозаларын тикшереп карагач билгеләргә кирәк. Ә профилактик яктан аларны эчәргә була. Стресслар кичергән чиракта организмга иң кирәкле витамин B булыр. Мисалга, өстәлдә торган алманы гына алыйк. Анда күп төрле витамин, пектин, тимер, калий, кальций, натрий, йод матдәләре, аскорбин кислотасы бар. Бер алмада никадәр витамин. Яшелчәдән помидор турында белмәгән кеше юктыр. Аңарда да тимер, цинк, кальций кебек витаминнар бар. С витаминына бай яшелчә ул иммунитетны гына ныгытып калмый, иртә картаюны да булдырмый. Если вы доверяете магазинам, либо вы доверяете продавцам, у которых... Продукция алган вакытта ышанычлы сатучыдан инде белгән җитештерүчедән алырга кирәк. Үзегезнең бакча бар икән, андагы ризыклар һичшиксез файдалырак һәм күпкә ышанычлырак була. Кибеттә аның кайда үстерелгән, сакланганын белмисез. Әлбәттә шикләндерә. Аннан ГМО дибез, тик аның зыяны ачыкланмаган. Алай да аны ашамаска дигән сүзләр юкка түгел. Кахва эчәргә яратучылар өчен көннең беренче яртысында һәм шикәрсез эчү киңәш ителә. Шикәр орнына әче шоколад куллансагыз, файдалырак булыр. Шикләве кипкән орлыкларда да бай витаминнар саклана. Кабак теше. Андагы май үзенең составы белән зәйтүн мае белән ярыша ала һәм йөрәк өчен файдалы. Калийга бай булуы белән ул кан басымын киләп тора. Аның составында Е витамины чәчнең сәламәтлеге өчен кирәк. Шулай ук тән тиресендә картайтмый.
кабак тишендәге А витамины күз авыруларын булдырмый калырга булышады әле. Ә көнбагышка килгәндә ул кешенең гомерлек юлдашы дисәк тә була. Әлбәттә, андагы витаминнар кабак орлыгы белән чагыштырырлык булмаса да, организм сорауы буенча чиртәбез инде. Ул сөяк токымасын сакларга да ярдәм итә, чөнки аның составында бакыр бар ди диетологлар. Шулай да көнбагыш орлыгында калорияның күп булуы әйтелә. Аларда кимендә 600 калория бар. Шуңа чамасын белеп ашау киңәш ителә. Гадәттә витаминнар турында кешеләр авырый башлагач кына уйлый. Организмның мондый чиккә китереп җиткереп, сәламәтлегегезгә зыян китермәгез. Хуш исле үләнле чәйләр, яшелчә, кипкән җиләк-җимешләр ел дәвамында кулланып була. Сау-сәламәт булыгыз. Гадәттәгечә һәр чәршәмбе көне без республика матбугатына күзәтү белән танышабыз. Бүгін дә шул эшне дәвам иттерербез. Сөембикә журналының март санына күзәтү. Март санының тышлыгын ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона турында ел хатын-кызы лидер номинациясында җиңү яулаган Ирина Михайлова бизи. Ирина Минзәлә шәһәренең ялкын яшьләр үзәген җитәкли. Күңелендә бар кешеләрне җылытырлык ялкын бар бу ханымның. Җиңел булмаган язмышы аны кешеләрне яратырга, аларга ярдәм кулы сузарга өйрәткән. Язманың исеме дә шулай атала. Кешеләрне яратам. Әни. Кыска гына аталучы бу язма исә ана батырлыгы, ана ышанычының көче турында. Баулуда яшәүче Гайша Ильясованың улы Марат 16 ел элек коточкыч юл фаҗигасына тарый. Операциядан соң ул табибтан «Әмин кайчан йөри башлаячакмын икән, доктор?» дип сорый. Табиб исә көлемсерәп «Нинди йөрү? Сез утыра да алмаячаксыз» дип җавап бирә. Улы янында басып торган Гайша ханым шул вакытта үз-үзенә дә, улына да сүз бирә. Без әле йөриячәкбез ди. Язма әниле уллы Ильясовлар үткән шушы юл хакында. Алдан ук әйтеп куясы килә. Әйе, Маратның аякка бастыра ул. Алай гына да түгел. Бүген алар инде башкаларга да ярдәм итәләр. Журнал укучыларның иң яраткан рубрикаларының берсе тормыш кагыйдәләрдер мөгаен. Бу юлы аның кунагы Татарстанның халык язучысы Рабит Батула. Нәрсә ул картаю? Чәч агару, җирчыклар чыгу яки аксак йөрүме? Чәч агару картаю түгел. 18 яшьтә дә агарырга мөмкин ул чәчләр. Чәч кыюлу, шәп-шәрә баш калу да картаю түгел әле. Чәч иртә дә кыйлырга мөмкин. Картаю галәмәте чәч агару да, чәч кыюлу да түгел. Шул картаюны яшерергә тырышу. Батулла аганың язмасында менә нәкъ шушы фикер яңгырый. Аның калганнары да укучы өчен һичшиксез кызыклы булыр. Язманың исеме үк уйландыра. Күңел күзе ул фәлсәфә дип атала. Берсе мәктәп директоры авылның бар баласын укыта, икенчесе табиб. Авылдашлар аны саклаучы фәрештәбез дип йөртәләр. Әтнә районының Күңгәр авылында яшь матур үрнәк гаилә белән без Күңгәрнеке язмашы аша танышырга мөмкин. Авылны яшәтә торган мондый яшьләр сездә дә бар икән, редакциягә хәбәр итегез журналистлар, алар янына юлга чыгарга һәр вакыт әзер. Шагыйрә, драматург, йөзләгән җырлар, 23 китап авторы Гөлшат Зәйнашевга исә исән булса 95 яшь тулган булыр иде. Марс Гавитов нәселебезнең йөзек кашы язмасында Гөлшат апа аның тормышы турында хикәя язган, хикәя укырга яратучыларга язучы Гүзәл Әтхамовның 3 монолог әсәрен тәкъдим итәләр. Шигырь сөючеләр исә Рәсимә Гарифуллина һәм Илмира Гыймаева шигырьләре белән таныша ала. Аш-су әзерләү буенча өйрәтү дәресләрен көтеп алучылар да канәгать калыр. Аш-су ustaсы Альбина Фәсхиева сезне борынгыча катлама пешерергә өйрәтә. Дөрес туклану яклы булганнарга Камилә Дин Мөхәммәтованың грушалы десерт рецепты да файдалы булыр дип уйлыйбыз. Матбугат темасын кунакханә сәхифәсендә дәвам иттерәбез. Студиябызда кунакта Салават күпере журналының баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Зилә, күргәнебезчә, менә монда теге Салават күперенең төрле төсләре, балаларныкы шундый булырга тиеш инде. Матур журналлар рәхәтләнеп кулга алып укучылар килә. Март саны балаларны нәрсә белән сөендерде инде? Март җитүе белән безнең укучыларыбызның йортларына, өйләренә менә шундый матур күбәләк ишеп керде һәм алаларны тиздән яз килә, уяныгыз, торыгыз, шишенегез дип әйткәндер. Чөнки менә яз җитү белән калын киемнәрне алып ташлыйсы һәм ниһаять рәхәтләнеп күлмәкләрдән җилфер дисе килә бит, шулай бит. Язга күчәбез һәм менә безнең корт яшәгән булган корт, ул үзенең килбәтсез гәүдәсеннән бик уялган, аны ничектер матурлыйсы килгән һәм үзенә төрле киемнәр сайларга булган. Барган ди ул да шундый матур
кыргаяк. Янана, менә минем дә кыргаяклык шикелле матур итекләрем булса, мин дә шундый шук тиз шаян булып йөгереп йөрер идем дип уйлаган. Әмма итекләр кигәч, урыннан да кузгала алмаган. Шикерткәдән ул матур эшләпәсен сорарга булган. Менә шулай итеп ул төрле киемнәр белән, безнең балалар белән, укучылар белән бергә безнең укучыбыз таныша. Һәм иң ахырдан инде күбәләк өчен матурлык киемдә түгел, күңелеңдә икән аңлый. Менә шундый матур әкият иҗат иткән яшь шагыйрә, бик матур язучы Зөләйха Камалова һәм аның менә шундый беренче әкиятен без бик сөенеп Салават Күпре журналында урнаштырдык. Һәр вакыттагыча журналыбызда шулай төрле бәйгеләр бар. Менә март айында минем гаиләм дигән, менә шундый гаилә фотосурәтләре бәйгесе башлап җибәрдек. Дуслар, рәхим итегез, матур фотосессиялар уздырырга яратабыз. Шуның иң матурын, иң яратканын сайлап, үзеңнең гаилә турында кыска гына инша язып, безнең адреска юллагыз, без аларны бик теләп бастырырбыз алга таба. Һәр вакыттагыча балалар уен белән мауга шулай бит. Шуңа күрә журналыбызның уртасында безнең наклейкалар, алар гади наклейка түгел, алар менә журнал битләренә ябыштыра торган дидактик уеннар өчен махсус ясалды. Ул сезнең һәрбер журналда бар бугай. Әйе, алар балалар аеруча ярата һәм журналны да алар уртасыннан, ахырыннан түгел, уртасыннан башлыйлар һәм без шулай итеп игътибарны җәлеп итәбез. Һәр вакыттагыча безнең журналыбыз бит инде басмагына түгел, ул мультимедиа икәнен онытмыйбыз. Шуңа күрә бит сайын QR код, аның турында инде без биредә менә киемнәр темасы булгач, төрле киемнәр белән таныштырабыз. Баш киемнәре, аксессуарлар, өс киемнәре, һәр берсе турында мәгълүмат бар. Һәм инде менә шундый тагын бер яңа сәхифә башладык. Безнең Ихлас онлайн мультимедиа мәктәбе эшләп китте. Ул төрле яшьтәге балалар өчен каралган, һәм нәниләр өчен, 3-4 яшьлекләр өчен әлифба дәресләре безнең укытучы татар теле һәм әдәбият укытучысы Гөлфия Габдуллаҗанова алып бара. Онлайн рәвештә атна сайын, инде видеоны һәм менә шундый кичкенә генә шөгыльне без журнал битләрендә бастырабыз. Яраткан сәхифәләре балаларның арткы тышлык ай сайын монда аларга салаватиклар сәлам бирә. Бу юлы безнең март бит инде яраткан бәйрәмебез, кызлар бәйрәме. Шуңа күрә без Роберт Меңдуллин һәм Мәксүдә Шәмсетдинованың бик матур әни кирәк дигән җырын бастырдык. Балалар аны яратып башкаралар һәм инде YouTube'та ул бик күп карауларда җыярга өлгерде. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында музыка җитәкчеләре белән бергәләп өйрәнергә дә җайлы була бит. Әле менә карап торам, инглиз телләре, рус телен камилләштерү максатында шигырьләрдә бирелә 3 телдәме? Менә Барый Рәхмәтнең Уенчык дигән шигыре белән. Бик күп еллар без ул сәхифәне алып бардык, Илдар абый. Хәзер менә бетердек дип әйтим инде. Кирәген тапмый башладыкмы соң инде. Хәзер ул безнең бардык шигырьләр һәр вакытта булды һәм булачак. Менә 33 ел журнал чыга, ул шигыри бит безнең бар. Бу юлы без Резида Валиева белән Җәүдәт абый Дәрзамановның 2 авторның шигырен бирергә булдык. 2 шигырь сыйдырдык. Аны матур итеп Фәрида Паризаева бизәп тә бирде. Минем уйлавымча, сабыйларның иң яраткан сәхифәсе үзләрен күрүдер. Чөнки менә койрыклы дустым дигән, монда инде үзләренең яраткан дуслары белән, җанварлар белән бергә төшкәннәр, ят хайваннары белән. Минемчә һәр бер бала көтеп ала торгандыр. Мин дә шунда булсам иде дип. Һәм нәрсәсе кызык, менә үземнең балам бар бит инде. Илдар абый менә шул биттән башларга куша. Мин инде һаман үзен эзли дип уйлыйм бит. Юк, ул үзе башкаларны карый. Менә бу баланың исеме кем, буның кем икән, бузавымы, сыерымы, син без шуны әйтеп, һәр бер баланың исемен әйтеп укып чыгабыз, танышабыз, анарсың инде. Хәтта анарсың уйнарга күчәбез. Менә шулай. Бу юлы без бирәбез. Менә шундый курчак. Сез хәтерләсәгез, без бала чакта менә шундый матур курчакларны кисеп, аларны киендереп уйныйдык. Хәзер бу сәхифә башлап җибәрдек без татар милли киемнәре белән танышудан алга таба. Рус, чуаш, мордва һәм башка күп төрле безнең Татарстанда яшәүче халыклар киемнәре белән һәм шул ук вакытта QR код аша гореф гадәтләре белән без таныштырып барачакбыз. Шуннан да балалар өчен укырлык әйберләр шактый күп, үсер өчен, камилләшер өчен. Алга таба да шушы юлда булыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Уңышлар теләп калабыз һәм саубуллашабыз. Хөрмәтле кунагыбыздан саубуллашып тапшыруыбызны дөнья яңалыклары белән дәвам иттерәбез. Алия Сәлимҗанова һәр вакыттагыча аларның иң кызыкларын барлады.
Бурятияның Максимиха ауылы култыгында Байкальская миля халыкара тизлек фестивале үткән. Дөньяның иң тирән күле Байкал бызында 64 команда, 70 техника көч сынашкан. Алар арасында мотоцикллар, юлсызлыкта йөри алучы машиналар, ретро автомобильләр бар. 100дән артык узышчы 4 быз трассасы буйлап төрле озынлыктагы араны үткән. Әлеге фестиваль беренче тапкыр 2019 елның мартында уза һәм шуннан бирле ел сайын үткәрелеп килә. Манах шәһәрендә Оман гасырлар аша дигән музей ачылган. Ул алдынгы технологияләр ярдәмендә султанлыкның 5000 еллык тарихы турында сөйли. Кунакларга Фарсы култыгы илләренең берничә дәвере буенча таш, бронза, тимер гасырларыннан алып, ислам дине килү һәм хәзерге заманга кадәр сәяхәт тәкъдим ителә. Биредә экскурсияны гидлар гына түгел, интерактив панельләр, визуаль һәм тавыш инсталляцияләре дә алып барачак икән. Барысы да киләчәк музейлары турында сөйләшә. Без исә моңа ирештек. Фондтагы тупланмаларны рәсемгә, видеога, интерактив уенга яки стереоскопик рәсемгә күчереп, без аудитория белән тыгызрак элемтәгә ирешәбез. Төбәкнең мәдәни һәм тарихи мирасын саклау, башка илләрдә яшәүчеләрне Оман белән таныштыру теләге музейны булдыруның төп максаты иде, дип тәэсди Ягзан әл-Харити. Спорт дөньясында сәхифәсенә керешербез. Бер кызыксынгач, ләйсән спорт дөньясы да шактый гына кызык икән. Менә бер спорт төреннән икенчесен шулай өйрәнә башлагач, шактый гына мавыктыргыч өлкә икән ачыкланды. Biz de менә атна сайын һәрбер спорт төре турында тулырак беләбез. Безгә ярдәмгә Миләүшә Фәтхетдинова килә. Бүген дә сезне аңа тапшырабыз. Нинди спорт турында сөйләр икән? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Спорт дөньясы сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы популяр һәм иң абруйлы спорт төрләренә багышлана. Ул динамика, реакция, тыйнаклык, акыл һәм шөһрәт кебек сыйфатларга нисбәтле. Сүз үзенең хасиятен югалтмаган теннис дип исемләнгән спорт төре турында булыр. Теннис уртасына йәтмәс сузылган мәйданчыкта кечкенә туп һәм ракетка кулланып башкарыла торган спорт уены. Теннисченең максаты тупны ракетка ярдәмендә көндәше кире кайтара алмаслык итеп каршы якка җибәрү. Теннис сүзе француз теленнән төп төгәл менә сезгә уйнагыз дип тәрҗемә ителә. Тик бу уен 19 гасыр урталарында Англиядә барлыкка килә. Ул корольләр уены булып санала. Еллар үткән саен теннис төрле илләр буенча тарала башлый һәм 1988 елда Олимпия уеннары программасына кертелә. Фактларга тукталык. Теннис алара биг бой. Беренчедән бу спорт түрендә кулланыла торган туплар һәр вакыт ак булган. Ләкин телевизордан беренче турнирлар күрсәтелгәннән соң андый төстәге шарларның уңайсыз икәне ачыклана. Вакыт үткән саен якты флуоресцентлы сары туплар кертелә. Хәзер рәсми рәвештә фақат шул төсне генә кулланырга мөмкин. Профессиональ тенниста спортчыларның шар сугышыннан да шаккатыра. Абсолют рекордчы дип Австрия вәкиле Сэм Грот санала. Ул тупны сәгатенә 263 км тизлек белән очырта ала. Мондый сыйфатка боргалак, ягъни вертолет кына ия. Гаҗәп инде. Еш кына мәйданчык өстендә туп уйнаутыга йогынты ясардай күгәрчен өерләре барлыкка килә. Алар уенны үткәрергә комачау итәләр. Уимблдон турнирында бу күренеш белән катгый рәвештә көрәшергә булганнар. Инде 20 елдан артык Руфус кушаматлы каршыга Англиянең теннис мәйданчыклары өстеннән һәр иртәдә һәм ярышлар башланыр алдыннан башка кышларны уңышлы гына куркытып учып йөри икән. Афәрин, авыр хезмәтеңдә уңышлар сиңа, Руфус. Ә без дәвам иттерәбез. Үзебезнең дан казанган милләттәшебез турында сөйләп китмичә булмый. Марат Сафин 2016 елда халыкара теннис даны залына кергән Россиянең спортчыларының берсе.
Россияның атказанган спорт ұстасы. Ялгыз разрядта ул зур шлемнің 2 турниры жеңүчесе. Россия милли җыелма командасы составында 2 тапкыр Дэвис кубогы иясе. Аны дөньяда 2000 елларның иң танылган татары дип саныйлар. Әфәрин, чыннан да мондый данлыклы исемнәр бик сирәкләргә генә бирелә шул. Теннис. Hüjum көченән бигрәк төгәллек уйны. Беренче чиратта акыл һәм салкын караш белән кечкенә тупның ничек һәм кайсы якка очачагын аңлап алырга кирәк. Карар кабул итү өчен берничә секунд кына бар. Шикләнү гомумән булырга тиеш түгел, чөнки шул мизгел эчендә уйның барышы үзгәрергә мөмкин. Иң мөһиме югалып калмыйча үз өстенә җаваплылык алу. Нәкъ менә шушы сыйфат җиңүгә китерәчәк тә инде. Җаваплылык теннисчыга гына түгел, тормышта барыбызга да бик әһәмиятле сыйфат. Моның турында да онытмый, хөрмәтле дуслар. Ә мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Питрәчтәге Үзәк мәчет Курбанга ите бәйрәменә үз ишекләрен ачыр дип көтелә. Уңышлы булсын. Әмне Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиллеге 8 апрельдә Россия башкаласында Мәскәү Татарстан күпере дип атала торган 8-нче Мәскәү яшьләр форумын үткәрә. Мәскәү Татарстан күпере форумы уникаль мәйданчык. Анда төрле өлкәдә уңыш казанган спикерлар шәхси тәҗрибәсенә таянып, яшьләргә һөнәр сайлау, куелган максатларын тормышка ашыру турында киңәшләр бирә. Милләттәшләребез тормышында тагын нинди яңалыклар бар? Дәрья сәхифәсенә керешик. Сүз хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллинага. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Нәүрүз язның һәм яңа елның тууы. Моннан тыш милли уеннар, тәмле ризыклар, спорт ярышлары һәм күңел ачулар белән билгеле әлеге бәйрәм. Нәүрүз дөньяның һәрбер почмагында уза. Казакъстанда бу ел көтеп алынган матур бәйрәмне 3 көн билгеләп үткәннәр. Астана татарлары барлык төрки халыкларын яраткан бәйрәмне ничек каршы алган икән? Теманы Әдилә Тәхватова дәвам итәр. Нәүрүз, Нардуган, Гөл Навруз һәр төрки халкының бу бәйрәмнең исеме үзенчә яңгырый, әмма аларның мәгънәсе бер: табигатьнең яңарышы һәм яңа тормыш, яңа көн башы. Бүген Казакъстанда бу бәйрәмне барлык этнослар бер зур гаилә булып билгеләп үтәләр. Казакъстанның бөтен халкы өчен Нәүрүз халыкның бөек көне дип тә санала. Бу изге вакытта кешеләр бер-берләренә үпкәләрен кичерәләр. Яңа елга тик кенә игелекле йөрәк һәм ихлас теләкләр белән керергә тырышалар. Моннан тыш бу көнне төрле юлларны үткәрүдә кабул ителә. Бүген Казакъстан халкының башкала ассамблеясе аналары советы җитәкчесе Турар Шакин казак халкының алкалар кию йоласын үткәрде. Бұл қазақтың ұмыт болған дәстүрінің бірі. Бу казак халкының онытылган традицияларының берсе. Бүген барысы да кызларының колакларын 1-2 яшьтә тишә. Әмма бу тәрбия әһәмияткә ия түгел. Чынлыкта кызларның колакларын 7 яшьтә тишергә кирәк. Бу яшьтән инде кызлар курчак белән уйнап утырмыйлар, кул эшләрен эшлиләр, ашарга пешерәләр. Бүген әйе моны әз Навруз дейді. Без бүген барыбыз да Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үтәбез. Бу бәйрәмнең әһәмияте җирне һәм табигатьне уяту. Бүген без тагын бер кызның яңа үсеш баскычына күчүен күрдек. Аның колакларын тиштек, алкалар кидердек. Бәйрәм программасынан тыш чара кунаклары өчен этно-аул оештырылды. Һәр йортада казак һөнәрчелеге турында белергә генә түгел, ә гамәли сәнгать буенча мастер-классларда катнашырга һәм төрле этносларның милли ризыклар белән сыйланырга да мөмкин иде. Бүген менә достык өендә Дуслык йортында без таҗик халкының мәдәниятен күрсәтәбез. Шулай ук милли ризыклар алып килде, кунакларны сыйлыйбыз. Монда мәсәлән безнең милли ризык сүмәләк һәм кутып бар. Моннан тыш без бәйрәм кунаклары өчен пылау һәм шурпа әзерлибез.
Navruz bayramı keldi bizim Қазақстан elimizde. Barınızın kutlanç zorlu bayram bilen. Unuşlar bolsun bu yana yıllarda. Biz kütüp aldık Navruz'unu. Выставкалар işlep, milli aşlarımızı işlep, konaklardan, temli çekçeklerden, uçmaklar bilen, kış dillerini pişirip, temli itip, palavlar pişirip, konak itemiz şeylerini birge yaşıp, bari milletler birge yaşıp, Navruz bayramını ötkazıp yatamız. Бүгенге бәйрәмгә килгән һәр кеше үзенә ошаган шөгыль тапкан. Мәсәлән, балалар һәм өлкәннәр өчен спорт һәм казах милли уеннары оештырылган. Алтын таган, ассык ату, гырык күтәрү, кул көрәше. Ә иң көчле батырлар кызыкча көрәш милли көрәшендә көч сынаштылар. Бәйрәм чарасы җырлар һәм биюләр белән дәвам итте. Шуны гына көткән кебек, табигатьтә дә үзгәрешләр сизелде. Көн җылынып китте, кояш ялмайды. Нәрсә кызыклы булды сез өчен? Миңа монда халыклар кызык булды, чөнки ишетеп кенә белгән халыкларны күрдем мин бүген. Шул дуңганнар һәм инде аларның культурасы белән таныштым. Наурыз бәйрәме һәр казакъстанлылар өчен бик кадерле һәм борынгы гореф-гадәтләрне саклап, хәзерге заманга гармонияле рәвештә туры килә ул. Моннан тыш, Казакъстан җирендә яшәүче күп санлы этносларның милли мәдәниятләрен һәм гореф-гадәтләрен саклап калуда һәм үстерүдә ул зур роль уйный. Наурыз бәйрәме кутлы булсын, дуслар! Магнитогорскида татар балаларын туган мәдәниятләренә җәлеп итү буенча актив эш алып барыла. Моның өчен халыклар дуслыгы йортында төрле түгәрәкләр эшли. Иҗтимагый оешма активистлары катнаш гаиләләргә аерым игътибар бирә. Алар катнашында төрле чаралар үткәрелә. Шуларның берсендә безнең төшерү төркеме булды һәм балалар белән аралашты. Сүз Гөлдар Хафизовага. Клуб единоборств, хожу на него. Хожу на керамику посещаю. Мин керамика татар теле түгәрәгенә йөрим. Бу конкурста катнашырга булдым, чөнки мин төрле ярышларда катнашырга яратам. Шулай ук төрле квестлар белән дә кызыксынам. 9 яшьлек Латифа Сысоева беренче тапкыр татар чарасында катнаша. Ә игезәкләр Асия һәм Василия Гафаровалар халыклар дуслыгы йортында үткәрелгән бер генә милли чараны да калдырмыйлар икән. Кызлар йолдызлар конкурсына да актив кушылдылар. От конкурса я жду радости, веселья. Минем конкурстан уңай эмоцияласым килә, яңалыклар көтәм. Ә мин бүләкләр көтәм. Бу көнне Гафаровларның 3 оныгының икесе сәхнәдә балкыячак. Фәрида Гарифуллина да оныгының конкурста катнашу теләген хуплый һәм аңа барлык этапларны үтәргә булыша. Abi мин барам диде. Вот. Укытучы может әйткән аңа бер аялар җирделәр. Анисе дә мин. Без бит торабыз, левый да. Шуңа монда инде. То анисе алып бара, то мин алып бардым. Конкурста шәһәрнең төрле почмакларыннан 9 яшьтән 12 яшькә кадәр булган 7 кыз катнашты. Сәхнәгә чыкканчы, аларга бәйгенең 5 этабын үтәргә туры килде. Беренчесе тарихтан башланды. Кызлар Татарстанның үткәне белән танышты. Халыклар дуслыгы йортындагы этнография музеенда булып, көнкүреш әйберләрен, татар халкының милли костюмнарын карадылар. Аш-су этабында татар халык ризыкларын өйрәнделәр. Бер ай дәвамында алган белемнәр сәхнәдә күрсәтелде. Бәйгенең сәхнәдәге өлешен Магнитогорск халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлегендә шөгыльләнүче сәләтле балалар чыгышлары да бизәде. Монда балалар һәм яшүсмерләр өчен бию һәм вокаль түгәрәкләре эшли. Бүлек хезмәткәрләре оештырган барлык чаралар яшьләрне туган мәдәнияткә, ана теленә, милләт тарихына, үз тамырларына җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Кызлар йолдызлар конкурсы да шул максаттан үткәрелде ди чараны оештыручылар. Кызларның һәр чыгышын тамашачы көчле алкышлар белән каршы алды. Кемдер бу көнне беренче тапкыр зур сәхнәгә чыкса, анда чыгыш ясарга күнеккәннәр дә бар иде. Конкурс этапларыннан соң абруйлы жюри үз карарын игълан итте. Талантлары һәм зирәклеге белән сәхнәдә балкыган кызларга номинациялар буенча бүләкләр тапшырылды, лаеклы исемнәр бирелде. Они все умнички. Кызларның барысына да әфәрин диясе килә. Кыска вакыт эчендә күп нәрсәгә өйрәнделәр. Конкурс этапларына бик теләп йөрделәр, аларга бик ошады. Шулай халыклар дуслыгы йортына да йөрерләр. Татар милли бүлеге оештырган барлык конкурсларда яки иҗат коллективлары чыгышында да катнашырлар дип өметләнәбез. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Татар халкының милли традицияларга бай ашлар әзерләү осталыгы бик күптәннән килә. Күп гасырларга сузылган тарих дәвамында милли оригиналь ашлар барлыкка килгән. Алар үзләренә генә хас сыйфатларны әлегә кадәр саклаганнар. Уңган хуҗабикәләребез әлеге ризыкларны бүгенге көнгә кадәр саклап, аларны гаилә әгъзаларына пешереп торалар. Пешерә белмәүчеләрне безнең ашлы устасы Резеда Хөсәйнова тиз арада өйрәтер. Бүген дә ул чәй эчәргә бик тәмле кабартмалар рецепты тәкъдим итә. Аларны ифтарга әзерләсәгез, бик тә күркәм булачак. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген сезнең белән бик тәмле генә, бик матур гына булычкалар дип әйтим әле пешерербез, Алла бирса. Камыры өчен безгә иремчек, атланмай, ын кирәк булыр инде менә, шикәр кыма алдым. Камыр өчен әзгенә ванилин да кирәк булыр, һәм камыр күперткече. Эшебезне иң беренче иттереп без йомыркадан башлыйбыз. Йомырканың инде агыннан сарысын айырып алабыз, безгә сарысы гына кирәк булыр. Йомыркага инде шикәр кыма кушабыз. Ванилин истибез. Тыз. Һәм инде шикәр кыма эреп беткәнчә миксер белән болгатабыз. И температурасында йомшартылган ак майны кушып җибәрәбез һәм тагын болгатабыз. Менә шундый безнең масса булды. Һәм инде без аңа онны истибез. Әзрәк эшләргә калдырыйк әле. Һәм инде бер чәй кашыгы камыр күперткече салабыз. Менә шулай, анда әзрәк алып җибәрик әле. Болгатам. Менә ул бик йомшак шундый. Шулай камырыбызны әзрәк басып бетерәбез. Менә шундый иремчекле май белән матур гына йомшак кына шундый безнең камырыбыз булды. Без аны хәзер 15-20 минутка ял итәргә каплап куябыз. Менә инде безнең 20 минут вакытыбыз үтте. Хәзер инде камырыбызны алабыз. Менә ничек ул шундый матур гына ял итеп алды. Мин инде аны икегә бүләм. Менә шулай. Тагын ял итә торсын әле. Һәм инде мин моны уклау белән шулай җәям. Менә шулай чамалап инде. Бик калын булмасын. Калын булса, аннары безнең розаларыбыз килеп чыкмас. Менә шулай түгәрәкләр ясыйбыз. Шундый чәнчкә алабыз һәм камырларыбызга шулай матур гына ис салабыз. Менә шулай бер ягыннан һәм инде менә шулай икенче ягыннан. Һәм менә шулай без аны төрәбез. Менә чәнчке белән ясаганнары шулай безнең калдылар һәм инде уртасыннан шулай кысабыз. Һәм пычак белән кисәбез. Менә таралып китмәсен өчен тагын әз генә кысып куябыз. Пергамент җәеп табаны әзерләп куйдым һәм шунда матур розаларыбызны төзәбез. Әлбәттә инде моны балалар туган көненә ясасагыз бик әйбәт була, чөнки иремчек бар, балалар бит инде иремчекне болай ашамыйлар. Монда камыр белән тәмле генә, файдалы гына, матур гына шундый бәйрәм табынын бизәп тора торган ризык була. Менә инде шундый безнең роза чәчәкләребез әзер булды. Хәзер Аллага тапшырып, мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Мич кайнар 180 градус.
Студиябызга тәмле исләрне чыгарып безнең розаларыбыз әзер булды. Ай, субханалла, менә дусларым. Әнә, күрегез әле сез аны ничек матур итеп пешеп чыктылар. Biz инде анарга әзерәк шулай шикәр кымыда сибеп җибәрик әле. Менә хөрмәтле тамашачыларым, шәйләрегез тәмле булсын, тавыннарыбыз мул булып, исәнлектә яшәргә насыйп итсен. Кунакханабызга рәхим итегез. Студиябызда кунакта Казан дәүләт мәдәният институтының театр, кино һәм телевидение факультеты деканы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты Эльмира Галимова. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көннәр. Иң беренче сезне тәбрик итәбез. Лаеклы исем белән Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дәвамлы булсын һәм уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Чын күңелдән рәхмәт. Инде яңалыкларга килгәндә, бүген безгә нинди яңалыклар белән килдегез? Безнең инде гадәттә март аенда яңалыкларыбыз шул. Безнең 3нче ел рәттән инде менә бик матур проектыбыз эшләп килә һәм без аны башкарып чыгабыз. Ел саен бик матур дәрәҗәдә дип әйтәсе килә. Театр атналыгы уздырабыз Казан дәүләт мәдәният институты кысаларында. Ул безнең 20 мартта башланып китте һәм менә инде 27 мартта без аның ябылу тантанасын үткәрдек. Әлбәттә инде әйтеп узуымча, әлеге проект 3нче тапкыр уздырыла һәм минем әйтүемчә мәдәният институтлары арасында регионнарга күз салсак, біз бердән-бер әлеге институт шушы проектны атна дәвамында зур чаралар белән алып баручы. Һәм әлбәттә иң беренче рәхмәтемне Шәһәдарна Әхмәдиевага җиткерәсем килә. Әлеге минем идеямны хуплап алып, безгә ярдәм итеп, шушы чараны үткәрергә зур булышлык күрсәтә. Һәм нәрсә дип әйтәсе килә? Менә biz үзебез өчен абитуриентлар үстерергә тиеш иң беренче чиратта. Һәм менә бу әлеге проект безгә шушы юнәлештә бик зур этәргеш бирә. Чөнки без менә шушы балаларыбызны мәктәп елларыннан ук театр сәнгатенә мәхәббәт уятмасак, әлбәттә без театрның киләчәге турында алга таба сүз алып бара алмабыз. Атна дәвамында без мастер-класслар уздырабыз. Төрле районнардан безгә балаларны алып киләләр шушы мастер-классларга. Аннары без студентларыбызның төрле курс эшләрен һәм спектакльләрен күрсәтәбез. Алар шулай ук әлеге тамашаларны бушлай карый алалар. Бу атна дәвамында түгәрәк өстәл үткәрдек, педагогика серләренә багышланган бөтен укытучыларны җыеп, менә безгә алга таба нәрсә өстендә эшләргә кирәк, нинди проблемалар бар, хәл итәсе юнәлешләрне билгеләдек. Һәм инде шуны әйтәсе килә, быелгы безнең проектның изюминкасы дип әйтер идем. Асыл ташы безнең театрларыбыз безгә кунакка спектакльләр белән килде. Ачылу тантанасында Камал театры башлап җибәрде, Мәхәббәт ФМ спектакле белән, аннары Әлмәт театры белән Буат театры дәвам итте. Һәм алар инде ерак араларны якын итеп безгә килүе өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Чөнки безнең студентларыбызны сөендерү, тамашачыларыбызны зурлау билгесе бу. Ябылу тантанасы инде безнең шул кадәр дәрәҗәдә үтә, нәрсә белән билгеле дип әйтер идем. Студентларыбызга без ул көнне номинациялар тапшырдык. Иң яхшы ир-ат роле, иң яхшы хатын-кыз роле, иң яхшы икенче пландагы роль һәм иң әйбәт спектакль. Менә шушы номинацияны алыр өчен алар ел дәвамында әзерләнә, костюмнарын үзләре тегәләр, декорацияларын үзләре әзерлиләр. Һәм шушы чара безнең өчен шундый зур бәйрәмгә әйләнеп китте, фестиваль булып китте һәм республика күләмендә зур резонанс алды дип әйтәсем килә. Әлбәттә, Тукаебыз әйткән бит инде, театр яктылыкка нурга илтә дип. Шуңа күрә әлеге проектның шушы юл белән баруы Тукаебызның сүзләрен дәлилләүе булып торсын иде, дәвамлы булсын иде һәм зур нәтиҗәләргә ирешсәк иде. Театралар аңлашыла инде, Эльмира. Менә кино һәм телевидение факультеты студентлары катнашамы менә бу чарада, ни дәрәҗәдә катнаша? Әлбәттә, без менә шул кадәр тыгыз интеграциядә эшлибез безнең студентлар белән. Театраларлар шушы бәйгегә дип әйтим инде. Бәйге бит инде алар өчен бәйрәмгә әзерләнәләр үзләренең юнәлеше буенча. Безнең кино факультеты студентлары инде. Алар аны төшерәләр, монтажлыйлар, сюжетларын әзерлиләр һәм безнең шушы атна дәвамында безнең студентларның телевидениесе дә эшләп килә. Бу инде теге халыкча әйтсә, Гали үз эшендә, Вәли үз эшендә кебек. Шуңа күрә без бик дустана мөнәсәбәттә яшибез. Студентларыбыз, Аллага шөкер, иң зур факультет бу мәдәният институтында 539 студентыбыз безнең шушы факультетта һәм бер зур гаилә булып яшибез һәм эшлибез, укыйбыз.
Укырга вакытлары каламызын студентларның Менә шуны әйтеп үтәсем киләдер. Бездә укыган балалар барсы да чыннан да менә шундый зур специалист булып чыгалар. Нәрсәдән әйтәм, бөтен мероприятияне алар без әйтәбез бит әле. Башыннан алып азагына кадәр алып бара да беләләр, төшерә дә беләләр, монтажлый да беләләр, һәм сценарийны да яза беләләр, һәм әлбәттә утлар белән дә эшли беләләр, видео продукция белән дә эшли беләләр. Шуңа күрә алар безнең теория гына алмый дәресләрдә, шуны практик яктан да ныгыта. Киң профиле белгеч булалар. Эльмира, менә төбәктән килгән студентлар бармы? Татарстаннан, Башкортстаннан аңлашыла инде. Башка яклардан килүчеләр бармы студентлар арасында? Беләсезме, шуннан да бар. Мин менә инде шулай ук 3нче ел приемный комиссияда үзем эшләдем. Студентларны кабул иттем, экзаменнар кабул иттек. Бик яраклардан киләләр. Кемерово өлкәсеннән, Себердән, Якутиядан студентларыбыз бар. Казакъстаннан бик күп киләләр. Аннары Азербайджан, Үзбәкстаннан укучы студентларыбыз бик күп. Һәм менә ел дәвамында шушы илләрдән безгә посоллар да килде. Без алар белән дә тыгыз элемтәдә торабыз. Алар бездә укыган студентлар өчен шул кадәр җан атып торалар. Алар инде кайтуга аларга эш әзер, аларның әле бездән бик китәсе дә килми. Шуңа күрә күбесе бездә эштә дә калды. Театр атналыгында республикабызның төрле районнарыннан балалар килде дип аңладык инде, әйме? Әйе, менә иң беренче чиратта бу проектның асылында шундый фикер ята. Шушы профориентацион эш дибез бит инде. Балаларның менә шушы театраль белем алуның беренче баскычын ныгытабыз без. Чөнки мәктәп юнәлешендә театраль кружокларга хәзер хөкүмәтебез тарафыннан бик зур игътибар бирелә башлады. Алар түгәрәкләргә йөриләр. Аларга менә шушы белемне ныгыту өчен мастер-классларга йөрү җитми, аралашу җитми. Шуңа күрә менә бу театр атналыгы бу мөмкинчелекне аларга бирә. Шуннан да бик зур рәхмәт, бик матур күркәм эшләр башкарасыз икән. Алга таба да шулай кайнап, гөрләп яшәргәс. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Балалар шагыйрәсе Әминә Бикшәнтәеваның тууына 110 ел. Һәм шул уңайдан республикабызда төрле чаралар үткәрелде. Менә шундый чараларның берсендә безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле, ул минем дәү әнием. Әлеге шигырь юлларын кайсыбызна ятлап, дәү әнисен сөендермәде икән. Аның һәрбер шигыре бала күңеленә үтеп керә. Быел яраткан шагыйребез, балалар язучысы Әминә апа Бикшәнтәеваның тууына 110 ел. Гади генә, әмма оста итеп тәрбия бирә, бала күңеленә юл сала белгән ул. Аның бу сәләте бала җанлы булуы белән аңлатыладыр. Кызыксынучан, йомшак күңелле иде, матурлыкка соклана белде дип искә аланы Әминә апаның кызы, музыкант Зүбәрҗәт Арсланова. Әнием бик ярата иде кешеләрне, нинди булса да. Һәрбер кеше белән сөйләшә белә иде. Бигрәк тә ул ярата иде балалардан башка, иң беренче балалардан башка олы кешеләрне ярата иде бик. Бик хөрмәтле иде. Бик менә безне дә шулай, безгә дә нәсел итеп калдырды менә шушы олы кешеләргә игътибарлы булу. Казанның татар китабы йорты хезмәткәрләре Әминә Бикшәнтәеваның 110 еллыгына багышланган язга бүләкләр кичәсен үткәрде. Музейның өлкән фәнни хезмәткәре Нурия Мифтахетдинова язучының тормыш юлы һәм иҗаты белән таныштырды. Үзләре шушы шигырьләрне укыйлар, җырлыйлар. Менә шушы йөрәкләргә кадерле безнең ул язучыбыз Әминә Бикшәнтәева. Шагыйрьнең кызы, музыка белгече Зүбәрҗәт Арсланова әнисе турында хатирәләрен уртаклашты. Укыганда Хәсән Туфан укыткан аларны. Анда укытучы булган Хәсән Туфан. Хәсән Туфан укытучы гына түгел, ул анда түгәрәк алып барган. Әдәбият түгәрәте. Шунда минем әнием жүргән. Шунда менә Хәсән Туфан әниемнең иҗатына йогынты ничектер биргәннәр шулай. Әминә Бикшәнтәева иҗат эшен 1938 елда башлый. 1939 елда аның «Бүләк» исемле беренче шигырьләр җыентыгы чыга. Иң зур бәянне ул язучы Абдулла Алиштан ала. Үзе исән чагында аның балалар тормышына багышланган 19 китабы дөнья күрә. Аның һәрбер шигыре, хикәясе, повесте, җылылык, самимилек, ихласлык хисләре белән сугарылган. Хәзер мине иркәләми синең йомшак кулларың. Син генә миңа әнием сокланып карый идең.
Борчуларымны күземнән син генә таныйдың. Музыкант Зөбәрҗәт апа Арысланова үзе дә шигырьләр яза. Әнисенең күп кенә шигырьләрен рус теленә тәрҗемә итә. Язгы бүләкләр кичәсендә Асылташ мәктәбе укучылары Әминә апаның шигырьләрен укыды. Зөбәрҗәт Арысланова кунакка килгән һәр балага истәлеккә китаплар бүләк итте. Татар китабы йорты балаларга тагын бер бүләк әзерләгән иде. Шәриф Камалның мемориаль фатиры буйлап экскурсия үткәрелде. Уйныйм, сикрәм, бөтенләй мавыгып киткәнмен, ә мине шул вакытта әтием күзәтеп торган икән. Мин аны сизмәгәнмен дә. Иң матур вакытка кердек. Яз, табигать уяна, елгаларда бозлар китә, кышлар туган якларына кайта. Шушы кабатланмас матур мизгелләрне тагын бер мәртәбә күңелдән үткәрик. Безнең татар халкы яшелчәләр куллануга караганда өстенлекне күбрәк камыр ризыклары итлеләргә бирә. Ләкин язгы авитаминоз чорында яшелчәләр хакында искә төшермичә булмый. Кәбестә җиңел үзләштерелә. Ул файдалы микроэлементларга, витаминнарга бик бай. Аның соғын йөрәк һәм ашказаны авырулары булганда да шәләр, яфраклы кәбестә составында магний, хром һәм фолий кислотасы бар. Шуңа да ул тынычландыру, йокысызлыктан коткару көченә ия. Тагын ниндирәк файдалы үзлекләре бар икән? Киләсе видеоязмабыз шул хакта. Кәбестәнең 100дән артык төре барлыгы билгеле. Ә иң киң таралганы менә шушы гади телбән әйтсәк бакча кәбестәсе. Һәм без аның бүген файдасы турында сөйләшербез. Кеше организмына кирәк матдәләр һәм барлык витаминнар диярлек кәбестәдә бар. Шуңа да аны табиблар да, диетологлар да ашарга куша. Кәбестә А, С, B1, B2, B3, B6, К һәм У витаминнарына бай. Калий, кальций, магний, цинк, тимер, йод, фосфор, фруктоза, фолий кислотасы һәм пантотен кислотасы да анарда бар. Элек-электән кәбестәнең яфракларын төрле шеш, пешкән урыннарга куеп файдасын күргәннәр. Башыгыз авыртканда кәбестә яфракларын бәйләп куйсагыз, авыртуы басылыр. Аяктагы кабарган кан тамырлары эчендә кәбестә яфрагы файдага килә. Кайбер органнарда таш булган очракта да кәбестә согын эчәргә кушалар. Ләкин эчәк согында кислота кирәгеннән артык булган кешеләргә кәбестәне чама белән генә кулланырга ярый. Кызык фактларга күз салсак, иң беренчеләрдән булып кәбестә үстерү белән Пифагор мавыга. Корея космонавтларының рационында да әлеге яшелчә бар икән. Кәбестәдән битлекләр дә ясыйлар. Ул бит тиресен агарта һәм аны дымландыра. Кәбестә согы эчәкләрне чистарта. Аны эчкәч организм газлана. Бу эчәктә кирәк түгел токсиннар булуын аңлата. Диетологлар артык килограммны киметү өчен кәбестә ашарга, согын эчәргә куша. Ләкин согына тоз кушып эчү кәбестәнең файдасын киметә. Әмма шикәр кымы кушып эчсәгез, ютәлдән булышыр, тавышны яхшыртыр. Биттә бетчәләр булмасын дисәгез, кәбестә согын эчегез. Бал белән кушылган кәбестә согы тын юлларын ача. Әлеге кат-кат киенгән яшелчәне һәрбер бакчачы диярлек яратып үстерә. Ләкин шуны исәп торырга, файдасы күп булса да, чамасын белеп ашагыз. Сау сәламәт булыгыз. 28 апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра концерты була һәм әлеге концерт турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасихов бездә кунакта. Хәерле көн, дустым.
Hayırlı gün, işenlerimiz ütkənlər sağındıra degəş, bir әлі... Belki халықта күткәндер үткәннәр сагындыра дигәч әзрәк кенә инде bir 30 yıl Элекеге бу онырақ бірәр жыршы бәлки килеп утыра дип, амында мәгә сезгә Раяз Васихов исәнбез. Бит монда проектның асылы да шунда булгайнак, менә яшь буынның дәвам итүе турында сүз бара. Анысына без керешербез. Яз ни хәл тәэсир итәсең? Яз ничек? Ну, яз бит инде ул минем иң яраткан айдыр инде ул. Ни өчен дигәндә бу салкыннардан соң рәхәтләнеп ничектер җылып, инде 1 мартта ничектер менә кнопка басарларда быел бигрәк тә рәхәт бит әле җылы, узган ел салкын яз теге. Быел иркәли башлады шундук, аннары ниндер матур ничектер яңарып теге уянып, илһамланып шундый кара дип. Шундый миңа бик тәэсир итә ул яз. Иҗатка тәэсир итәме? Минем үземнең концертлар белән чыгып кердем, бик матур гына иттереп, 15 елга якын икән инде эстрада сәхнәсендә. Бер дә аяк басмаган үземнең концертлар белән булган районнарга менә йөреп барып килдек тә, шуның хәтле теге канатланып кайттым әле. Бу Шүпрәле, Буа, Опас, үзебезнең якларда да булдым, Арчамда булдым, Балташымда булдым, Кукмарага барып килдек. Менә ничектер шулай бик ушады әле, канатланып кайттым. Әйбәт инде. Яз бит менә март. Менә шул турыда сөйләшәбез бит инде. Һәм үзебезнең концертка кайтсак, үткәннәр сагындыра, монда нәрсәләр күрер икән тамашачы, синең фикереңчә? Гомумән бу проект турында әйтергә кирәк, теге үткәнен белмәгән бүгенгесен белми, киләчәге булмас диләр. Мин бик яратам, мин электә бу эш белән шөгыльләнә торганым бит, элеккеге ниндер бер җырны алып, ничектер заман шаракка үзгәртеп, бу башланган минем әбинең бер фикере белән Илһам абыйның 70 еллык концертын әзерлибез. Үзенең 70 яшьлек юбилей концертын Кремльләр сәхнәсендә Мәскәүдә мин әле яшь, теге башлап кына, атлап кына теге җырлый башлаган теге җырчы шалтыраттылар да, әйттеләр, менә энем сине дә күрәсебез килә. Сөйгәнне күрсәң, анда теге кош тоткандай авылга кайттым да, ашап-эчеп утырабыз инде өстәл артында. Мен әйтәм, Илһам әминең репертуарыннан берәр җырларга кушалар. Мен әйтәм, сорадым инде, кем нинди җыр җырлый. Берсе анда теге минутларны ник саныйсың дип суза, берсе теге корман дип суза, берсе яңа корман. Мен әйтәм, хәзер мин дә чыгып берәр нәрсә сузам икән, километр ярым мин сузарга була инде. Мен әйтәм, 70 яшендә Илһам абыйның Мәскәүнең үзәк сәхнәсендә похоронный концерт кебек була дип сөйләшеп, чәй эчеп ашап торабыз әбием дип пешергән. Мен әйтәм, аның күңелрәк, җиңелрәк җыры юк имени дип. Әби бит минем үзе дә авылның, районның сәхнәләрендә хайран гына җырлаган, йөргән кеше, теге спектакльләрдә төп роль башкарган кеше. Шуны әйтә, улым, минде 4нче итеп менә булай торып кереп китә торган бер җыр бар ди. Илһам абыйның да җырлады ул җырны ди. Йөрмә турым, йөрсин безнең урамнарда. Тыңлар булсаң гына җырымны. Менә шул җырны ди эшләл ди. Миңа да рәхәт булыр, сиңа да әйбәт булыр. Минем төситеп җырларсың ди. Менә шуннан бирле biz аны эшләп, Рөстәм абый Валиев Тальяннарда уйнап, biz аны бик матур гына иттереп эшләдек. Менә шуннан китте ул, мин шул җырларны кайтарганнары китте. Зәңгәр күлмәк, Корман, Карлыган кара була дигән җырлар үзебезнең халыкның, biz аны икенчерәк кенә төрле үзебезнең теге битен аны баяңа җырлап чыгарга була, булай да теге. Без аны ничектер икенчерәк, мәсәлән, шул ук Сарапаның теге чит илләргә чыксаң дигән җыры, без аны ничектер әзгенә үзгәртебрәк, гармонияларында үзе Риза Бахил булсыннар, без аны инде шулай матур гына иттереп эшләргә тырышабыз. Шуңа күрә бу проект миңа бик якын, миңа оештыручылар чыкканда да кайсы җыр, ничегрәк җыр, аның концепциясе бик кызык икән. Быел аны теге әйтергә ярамый юкмы, бәлки әйтмәсәк кызыграк та булыр, килгән кеше теге үзе күрер, яра, сөйләмим әле. Сер булып калсын. Менә хәзер шуннан да тамашачылар кызыкты инде. Һәм тагын бер сорау. Менә кайбер җырчылар әйтә, Илһам Шакировның җырлары ул үлемсез, ул шундый шаһәсәр, аңа кагылырга кирәкми, Илһам абый ничек җырлаган шулай калсын диләр.
Менә бара Менә моңа җавапны инде хөрмәтле тамашачылар, сез социаль челтәрләрдә күрерсез. Безнең экраннарда күренгән QR кодлар аша дөрес бит әйсән. Без хөрмәтле җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов белән сау булашабыз, уңышлар теләп калабыз һәм концертта көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, күрешербез. Амин. Шуның белән тапшырыбыз төгәлләнеп килә. Илләр имен, язлар нурлы, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Һәрбер ягымлы сүз, һәрбер очрашу, һәрбер дусларча елмаю барысы да безнең тормышыбызны бизәүче әйберләр булсын. Шушы якты мизгелләр сезнең күңелләрегездә ешрак булсын, бүгенге көн дә файдалы һәм күңелле үсен. Күңел шатлыгы, яшәү дәрте сезне беркайчан да ташламасын. Сау булыгыз.